Башкалабыздын 4 гимназиясында Киров районы татар мәҗлесе курултайына сайланган делегатлар белән очрашу кичәсе үткәрелә. Менә без бүгенге шушы мәҗлес үткәрәчәк залда минем әңгәмәдәшем әлеге курултайга сайланган делегатларның берсе Юрис Сабирович. Юрис әфәнде, менә шушы мәҗлеснең алдына куйган максатлары нидән гыйбарәт? Киров районы мәҗлесенең, милли мәҗлесенең төп максаты бер, ул Татарстанның бәйсезлеген игълан итү өчен көрәш ачу. Безнең бурычлар тагын өстәмә шушындай. Беренче чиратта без Киров районында татар халкы өчен милли мәсьәләләрне күтәрергә җыенабыз. Район исемнәрен үзгәртергә, Урам исемнәре. Урам исемнәрен үзгәртергә, район исемен үзгәртергә, яңа татар мәктәпләре ачу мәсьәләсен күтәрергә җыенабыз.